Кызлары, матурлары белән, güzelләре белән мактаныш, гомеремнең ак юл башы булган ак каеннар иле Актаныш. Хикмәтле җир, менә кайда хикмәт, хәзинәсе туган җиремнең, Актанышның һәр кешесе моңлы, үз көе бар хәтта җиленең. Кызлар төсле Агыйделем кара, ак кышларның туган төбәге, күгендә күпме кайнар йолдыз, гүя егетләрнең йөрәге. Актанышка иң беренче булып, таңда кояш сибә нурларын, китсәм дә мин кайсы якка гына, Актанышка кайта юлларым. Халык иҗатының 3нче Бөтен Союз фестивалендә катнашкан Актаныш районы үзешчәннәренең иҗат отчет концертын башлыйбыз. Маяк колхозы үзешчәннәре Катар яшьләре биюен башкаралар. Җырлый Фәйрүзә Гәрәева, Сарманай, Мөфтәдил Гыйләгыйс музыкасы, баянда Хәмид Гайтин, балалар музыка мәктәбеннән. Юлларында ышырашып
район культура йортының яшьләр группасы башкорт биюен башкаралар. Производство техник предприятиесінің ирлер вокаль ансамблі жырлый. Гүзәл җирем. Луиза Батыр Болгари музыкасы, Наил Касыймов сүзләре. Баянда Нәфис Мәүлетов. Come on.
Район үзәк больницасыннан Рәхилә Гәрәева җырлый. Бәллүр Чишмә, Рөстәм Хәйруллин музыкасы, Шарига Таһирова сүзләре. Баянда Хамид Гайсин. Безнең Чишмәдә нур бер килеп күр, бер авыз исап су ләззәтен. Безнең güзәлләрне бер килеп күр, күкрәгендә сүнәр хәсрәтен. Безнең Чишмә балыгына, килиеде балыгына, uçlarından avız itsem, yüreğime yol bular. Uçlarından avız itsem, yüreğime yol bular. Çişme yarın güldü bir kilip kur, sang bılbılın tınlap joygına. Yırak-yıraklarda yaşasam da, qaytmay qalmam tuğan yağıma. Bizning Çişme balığına, pilili balığına, uçlarından avız itsem, yüreğime yol bular. Uçlarından avız itsem, yüreğime yol bular. Kaygılarının kaynar yaşın yuvan, aşıklarının sirin tükmegen, ilyaklarga demler gitmegen, şu sularını içmi yüzmegen. Bizning Çişme balığına, kilili balığına, uçlarından avız itsem, yüreğime yol bular. Uçlarından avız itsem, yüreğime yol bular. Uçlarından avız itsem, yüreğime yol bular. Үрнәк колхозы үзешчәннәре башкаруында Башкорт кызлары биюен карагыз.
Нурбаян исменай колхоздан Хәнәфи Тимеров җырлый. Мөфтәдин Гыйлаҗев музыкасы. Ник сыңладың? Баянда бер туган абыйсы Рәсүл Тимеров. Сылап килдең, сылап ник шулай?
сынар иде соңламай. Нурбаян исемендәге колхозның хатын-кызлар вокаль ансамбле җырлый. Әниме, Фәнәвис Дәүләтбаев сүзләре, көйнең авторы Илдар Шәмсимөхәммәтов. Инструменталь трио халык көйләрен башкара. Мандолинада Марс Атнагулов, скрипкада Эльвира Фахретдинова, баянда Хамид Гайсин.
башкаруында татар биюе карагыз. Сәхнәдә Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, нәфис сүз остасы Мәгиз Әхлетдинов. Исәнме дус кеше, узайда уз нәрсә бик төбәп карап торасың. Укытучы түгелсеңдер бит. Юкса соңгы вакытта тәмам җилеккә төштеләр ул укытучылар. Көн аралаш мәктәпкә чакырталар. Янәсе минем малай аларга тынгылык бирми. Имеш мин малайны дөрес тәрбияләмим. Бик беләсең килсә, мин ул шалапайны 12 ел эчендә үзендә 2 генә тапкыр күрдем. Беренчесендә бала тудыру йортына алып кайтканда, икенчесендә яңа фатирга күчкәндә. Мин кайтам ул инде йоклый, чыгып китәм әле тормаган. Кышкы каникулда хатынның әнисендә, җәй җитсә әбисендә ята. Кыскасы, аңа тәрбиянең дөрес түгелендә, дөресендә күрсәткәнем юк. Малайдан Лабашевский чыкмаячак. Ансына иманым камил. Тәртип ягына килгәндә дә фәриштә түгелдер. Кимгә ошап шулай фәриштә булсын ди ул, Аның кебек вакытта мин такта янына чыгып авызны ачуга укытучылар уштан язып егылалар иде. Bütün класс белән ясалма сулышлар алдыртып, нашатырлар иснәтеп кенә аңларына китерә идек мискиннәрне. Әмнә син үзең мөгаен мәктәптә 5кә генә уккансыңдыр, әйеме? Каян белдемме? Күренеп тора чөнки башың пиләш. Сырайыңа зәх белән сарылары иңгән. Менә синең яктып пиләшеңнән башка тагын нәрсәң бар? Хатының белән икегезгә бер джинс ыштандыр инде. Муеннан бурыштыр,
Үйіңде прокатқа алған тузан суыртқыш ашқазаңдай жәзді. Дұрыс айттым ма? Мен мұнда туған күніне 100 кіші қабыл етем. Соңа көре барсын көріп, біліп тұрам. Тек міне бір нәрсені аңламын. Не үшін мектепте география оқыталар мекені? Сың, таксисқа 25-лікні түртсең, ол бит сені жәһәннәм тесігіне елтіп қоя. Мен өзім мектепте оқығанда келгене Донбасны Кавказ білен бұты едім. Сондан нәрсе, бір жерімде кетіліп түшмәді. Донбасның қойсияқта екен әлі қазірде білмейм. Әміне Кавказға жыл сайын барып қайтам. Ең мүхімі, ошу шығына юлны бұты көрмәсін. Алық әлігіде баяғы геометриян. Сиркулярлар мен сен айтем. Тангенуслар, стакангенуслар, үшпішмақлар, уақ бәлішлер. Ишке түсті, кәннер шымырдап кете. Әйтік, ол катангенус тұрмышта нәрсеге керек. Неме ярайтырған нәрсе ол? Дұрыс, қайшағында іштен қайтышлы салон бітмәгенде вермут үшпішмағына кіріп шығабыз. Ондай вақытларда Қатын 4 пішмақлы үйден 5-ші пішмақлы іздеп жүре башлай. Таба алмағаш, есіктен шығып ұшқына. Бүтін геометрия міне сол. Әміне арифметика турында ондай ауыр сөзін айтып болмай. Кетшәлі, сенде математик міне. Арифметика сәнлері кандидатында олайса, олайса міне айтәлі. Айына 100 тәңке алып ішлеген кіші, бір ел ішінде Дашылы һәм жигулилы була аламы? Ничек? Ауыр мәсәләме? Булмас дисеңме? Була ул агайны булдыра белсәң. Аның өчен әнә шул теге пляж астындагы йомры әйбернеген эшләтергә кирәк. Ничек? Биреләм дисеңме? Бирелерсең шул. Чөнки син теоретик, ә мин практик. Ярый дустым, күп сүз, буш сүз булды. Кабул итү тәмам. Ничек тәмаммы? Әмнә шулай. Буш әрҗәләр битте. Жырлый Венера Шаихова. Туй күлмәге. Резида Ахьярова музыкасы, Наил Касымов сүзләре. Сәхнәдә Мардыва халык биюе. Агыйдел халык җыр һәм бию ансамбленең бию группасы башкара.
Актаныш совхозыннан опалы энеле Лилия һәм Рамил Хусаиновлар җырлый. Исеңдәме? Помнишь, как недавно мы встречались, крепко целовались, весело смеялись, только на рассвете расставались. Ты ушла с другим, а мне все кажется, что стоишь ты в этом белом платьице. Я стою, смотрю, как зачарованный, ни во что поверить не могу. Гладишь кудри ты рукою белою, ты была моей любовью первою. Оказалась ты неверною, и теперь ты больше не моя. Помню твои очи, помню твои очи, помню твои очи темно-синие. Не хватало ночи, нежить среди ночи, руки твои словно лебединые. Ты ушла с другим, а мне все кажется, что стоишь ты в этом белом платьице. Я стою, смотрю, как зачарованный, ни во что поверить не могу. Гладишь кудри ты рукою белою, ты была моей любовью первою. Оказалась ты неверною, и теперь уж больше не моя. Гладишь кудри ты рукою белою, ты была моей любовью первою. Оказалась ты неверною, и теперь уж больше не моя. И теперь уж больше не моя. Игенче колхозының Кашыкчылар ансамбле чыгысы. Актаныш совхозы үзешчәннәре башкаруында татар биюе карагыз.
Октябрьнең 12 еллыгы колхозыннан Нурлы Ислар гаиләсе чыгыш ясый. Туй күлмәге. Резида Ахьярова, музыкасы Наил Касыймов сүзләре. Татарстан колхозыннан. Туй күлмәге, ак ефәктән, кызлар гүя, ак кызлар, аслык бит ул, сафлык бит ул, яусун айда алсызлар. Туй күлмәге кигән кыздан, көнләшеп үләрлек. Туй күлмәге бер көнлекме, туй күлмәге гомерлек. Туй күлмәге кигән кыздан, көнләшеп үләрлек. Туй күлмәге бер көнлекме,
биту, сафлык биту, той күлмәге киюе, икән диеп, җаным диеп, оныталар сөюе. Той күлмәге кигән кыздан, көнләшеп үләрлек. Той күлмәге бер көнлекме, той күлмәге гомерлек. Той күлмәге кигән кыздан, көнләшеп үләрлек. Той күлмәге бер көнлекме, той күлмәге гомерлек. Күлмәкләр, ак теләкләр, туйда гомер гомердән. Туй күлмәге кигән кызның урыны була гөлтүрдә. Туй күлмәге кигән кыздан көнләшеп үләрлек. Туй күлмәге бер көнлекме, туй күлмәге гомерлек. Туй күлмәге кигән кыздан көнләшеп үләрлек. Туй күлмәге бер көнлекме, туй күлмәге гомерлек. Туй күлмәге гомерлек. Туй күлмәге гомерлек.